Лейсен Билданова шәһәрнең 4-нче мәктәбен тәмамлап, бүгенге көндә Россия Эчке эшләр министрлыгының Казан юридик институтында белем ала. Студент кызның чыгышын укучылар зур игътибар белән тыңлый. Арада киләчәктә үзен әлеге һөнәргә багышларга теләүчеләр дә бар. Әлеге уку йортына укырга керергә теләгән, зур имтиханнарны тапшырып, шунда укыйсым килә. Очрашуга районның хокук саклау органнары хезмәткәрләре, ветераннар чакырылу иде. Сүз әлеге һөнәр ияләрен әзерләүче югары уку йортлары, аларда белем алу турында булды. Укучылар арасында кызыксынучылар шактый, сораулар күп булды. Бүгенге очрашуда безгә әлеге уку йортына керү өчен инде имтиханнарны тапшырырга кирәклеге турында җентекләп сөйләделәр. Бүгенге очрашуда югары уку йортларына керү шартлары, имтиханнарны ничек тапшыру турында сөйләнелде. Аннан соң Нурлат эчке эшләр бүлегенә эшкә урнашу буенча киңәшләр бирелде. Тәртип сагында торучылар белән очрашып, әлеге һөнәргә балаларда мәхәббәт тәрбияләү беренче тапкыр гына түгел. Мондый чаралар үткәрүнең нәтиҗәсе бар. Безнең мәктәптән Россия Эчке эшләр министрлыгының югары уку йортына эш чыгарылыш укучылары, шулай ук бер укучыбыз Ярославль югары хәрби училищесына укырга керде. Оештыручылар белдергәнчә, мондый очрашулар алга таба да үткәреләчәк.